Икебезгә зәңгәр бер күк, йондоздардың балкышы, тугайлардың сәскәләре, болыттардың агышы, болыттардың агышылай үтә безнең өмәрләр, юлларыбыз аймалаш, нисек кенә түләргә. Икебезгә бер мизгелдәр күлләрнең агыштары йылыйды, зәңгәр янды, яңгырлардың сагышы, яңгырлардың сагышылай үтә безнең өмәрләр, юлларыбыз аймалаш, нисек кенә түләргә. Икебезгә безнең бер яр, чишмәләр серләшеүе, андугастың моңдары, тулкындардың агышы, тулкындардың агышылай үтә безнең өмәрләр, юлларыбыз аймалаш, нисек кенә түләргә. Тулкындардың агышылай үтә безнең өмәрләр, юлларыбыз аймалаш, нисек кенә түләргә.
Башкорт дәүләт филармониясы солисты Сәйдә Фәйзиева бер ничә ел элек Урал моңы конкурс лауреаты исемен яулагайны. Өлгеле әсә буларак бала карау сәбәпле һоңгы елларда сәхнәләрдә күренмәй торды ул. Бүген Сәйдә тагы ла иҗат ялкыны менән янып яшәй. Шулай итеп, майданда Сәйдә Фәйзиева каршы алыгыз.